Бүгенге гадәти булмаган хәлдә гадәти булмаган карарлар да таләп ителә. Шуларның берсе хакында Рония Абдрахманова. Менә шушындый сусыл яшелчәләр тиздән Татарстандагы һәр бакчада диярлек үсеп утырачак. Сезон ачылды, орлыклар чәчелде, хәзер әйбәт уңыш алыр өчен тырышып эшләргә генә кирәк. Ә моның өчен барлык мөмкинлек бар. Яшелчә утыртырга акча юк кебек сәбәпләр дә быел исәпкә алынмый, чөнки бездә яңа проект. Лайш районының Нарманка авылындагы яшелчә хуҗалыгы бу. Әлеге кәбестә үсентеләрен Татарстан халкына таратачаклар. Бушка республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы быел шундый тәкъдим белән чыкты. Аны президент күтәреп ала. Яшелчә хуҗалыгындагы менә бу теплицада 15 000 гектар җиргә утыртырлык кәбестә үсентесе бар. Шуларның 3тән берен диярлек, ягъни 4 000 гектар җиргә утыртырлыгын Татарстан районнарына таратачаклар. Димәк, һәр районга уртача каядыр 3-4 000 тип кәбестә туры килә. Шушы кассета дип атала. Менә монда 144 штук уже саналган. Кассета буенча битәбез. Тартмалар республика районнарына көн сайын таратыла. Тик бер шарты бар. Үстергән яшелчәнең үзеннән артып калганын райпуга сатырга була. Безгә 4500 кәбестә үсентесе бирделәр. Без аны авыл җирлекләре башлыкларына таратабыз. Алар инде үзләренең авыл халкына таратачаклар. Ихтыяҗы бигрәк зур булган гаиләләргә иң беренче чиратта өләшәчәкбез. Аз киремле гаиләләр үзендә үсемте булмаганнары яңаданрак инде. Иң беренче чиратта аз киремле гаиләләргә, күп балалы гаиләләргә бу. Программа буенча Татарстанлыларга 1 тонна кишер ырлыгы, 820 килограмм кызыл чигендер ырлыгы, 162 000 кәбестә үсентесе һәм 31 тонна суган таратыла. Халыкны үзенә күрә бер эш белән дә тәэмин итү була инде, киләчәктә дип әйтик инде, алар какой-то часть урожайын алгач, безгә ярмыкларда без аны сатачакбыз инде. Ул үзенә калган өлешен алып кала, үзенә кирәклесен инде. Артык калганын инде үзенә кирәкмәгән дип әйтим, но безгә Ягъни кешеләргә артып калган уңышны ничек сатыйм икән дип баш ватырга кирәкмәячәк. Яшелчәчелек тармагында программа рәсми рәвештә эшли, әмма бу тәҗрибәне авыл хуҗалыгының башка өлкәләрендә дә уңышлы файдаланалар. Бу Биектау районының Элдермеш авылы. Замана шартларында яшьләр шәһәргә китү ягын караган чорда абыйлы сеңелләр Рәмис һәм Гөлия Гариповлар авылда ферма ачырга уйлый. КФХ инде занимается кышлар белән. Башлангыч капиталлары булмагач, яшелчәләрнеке кебек үк схемага мөрәҗәгать итәләр. Татарстанның кыш чыгару, үстерү, эшкәртү белән шөгыльләнүче хуҗалыкларының берсе кире сатып алу шарты белән аларга түләүсез генә үрдәк бәбкәсе бирергә ризалаша. Біз аны менә шул сатышны вакытта алабыз да, получается, алар безгә бушка бирәләр. Шуннан соң комбикормысы белән тәкъдим итәләр инде. Шул аннан соң үстергәч, без аларга тапшырабыз да аларны. Ышаныч арткан сайын бәбкәләр саны да артты дип искә ала фермер. Хәзер хуҗалыкта елына 50 000 кыш үстереп бирәләр. Үзләре генә түгел, эшчеләр дә яллаганнар. Сагат 7дә киләбез. Үрдәкләрне карыйбыз, сулар бирәбез, кармалар бирәбез, асларына җәябез. Бу тәҗрибәнең фермер өчен файдасы зур диләр хуҗалыкта. Фермерларның акчасы булмаска мөмкин инде, ризыкка да булмаска мөмкин. Шуңа күрә кызык иткән кеше бик күп бик каты сорашалар, бөтенесен инде система икәнен. Үз акчасына сатып алган кышны башкаларга биреп үстертүчегә әлеге схеманың файдасы бармы соң? Татарстанда бу тәҗрибәне кулланучы берничә хуҗалык бар. Фермер бит ул үстерсенме ул, или үз продукциясын рынокта сатып торсынмы, или аны перерабатывайтсынмы, или күкәй артына чабып бирсенме. Менә шу бөтенесенә хәзерге фермерларга бик читен. Шуңа кайбер фермерлар бу максаттан берләшеп кооперацияләр булдыра. Менә мисал өчен күркәләр белән шөгыльләнүче кооператив. Берләшмәдә фермерларның берсе инкубаторда кышны чыгара, икенчесе үстерә, өченчесе эшкәртә. Фермерларга без өләшәбез, сатып ала безнең күркәне. Без аны обязываем безгә бөтен 100% китерегез дип. Алар күпмесендер үзенең өчен кулланыла и үзләре үк сатала. И безгә дә аныклык помещениеләргә уже яңа постройка, ниләр корпуслар төзергә кирәк түгел. Әлегә бу тәҗрибә республикада бары тик үсемлекчелек белән кышчылык тармагында гына бар. Ә менә аны терлекчелек өлкәсендә дә файдалансалар, ничек булыр иде икән? Рония Абдрахманова, Вадим Илларионов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.